Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсин, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк, әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә җитми безгә, дуслар? Нәрсә җитми? Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та яшәп туйдык? Яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем